Мин хисләрем белән әлбәттә бергә яныр идем теләсәң. Җилләр кагылганда чәчләреңә, хәтта җилләрдән дә көнләшәм. Дәшәм сиңа җавап көтеп, ишетү өчен назлы тавышың, күзләреңә карап акылымны җыям. Син мөгаен иң зур табышым. Тавышым калтырый, сүзләр онытыла, тик йөрәктән хисләр ташып тора. Мин елмаям сиңа җавап итеп, мөмкин түгел сине онытырга. Рөхсәт бирче яратырга сине, яңартырга күңел җепләрен, һәм кочарга барып бер тапкыр син йомганда ялып керфекләрең. Күпме кызлар арасыннан сине сайлап, җайлап кына эндәштем сиңа. Әй чибәр кыз, мөмкинме сине тын биюгә чакырырга? Һәм шул вакыт таштай йөрәгемә юллар ачып, куллар өреп синең билеңдә, салмак кына